Бу ветеринария техникумында батырлык дәресе узды. Аны Татарстан буенча десантчылар берлеге әгъзалары Афганистан, Чечняда сугышчан хәрәкәтләренең чын геройлары үткәрде. Алар студентларга армиядә хезмәт итү, төрле халыклар дуслыгы турында сөйләде. Тулырак алдагы язмада. Десантчылар үзләренең тормыш юлын, һөнәргә ничек килүен, ватанны саклаучыга нинди сыйфатлар хас булуы хакында сөйли. Чарада шулай ук Буа муниципаль районының чик сакчылары берләшмәсе вәкилләре дә катнаша. Мондый дәресләр бөтен республика буенча үткәрелә. Цель нашего урока – довести до детей, до молодого поколения. Дәреснең максаты укучыларга ватанга хезмәт итү бурыч кына түгел, изге гамәл икәнлеген аңлату, армия тормышын төрле яклап ачу, кеше ватанына тугрылык, патриотик тәрбия бирү. Очрашу инициаторлары, техникум студентлары һәм форпост оешмасы активистлары. Чара мәктәп укучыларында да, студентларда да зур кызыксыну уятады оештыручылар. Ребята задавали очень интересные вопросы, как там в армии, как кормят. Студентлар армия тормышы, ашату ягы, кием салым җылымы, ничек чабулары, нинди корал төрләре барлыгы һәм башка үзләрен кызыксындырган сораулар бирделәр. Барысына да төгәл җавап алдылар. Мондый чаралар техникумда даими рәвештә уза. Яшь буынга патриотик тәрбия бирү озак еллар дәвамында гамәлдә булган иң мөһим юнәлешләрнең берсе. Безнең инде елда үткәреләдер иде. Афганчылар көненә багышлап, афганчыларны чакырадыр. Бу ел инде без афганчыларны булай масштаблы итеп чакырдык. Берничәсенә белән генә очрашу булды. Класс сәгатьләрендә генә үтте афганчылар белән очрашулар. Инде десантлар белән әле менә быел беренче тапкыр безнең базада. Батырлык дәресе ахырында десантчылар студентларны Кыркачыктагы десантчылар мәктәбенә ярышка чакырдылар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.